Мен Кәрим Тиншурин театр директоры Мұсағайтов Фәнис Найлыұлының ауылдашы, райондашы, классташы, партадашы болған Камилұлы Хабибуллин. Біз оның білән Фәнис достығымыз білән 10 ел бір мәктәптә оқыдық. 4-ші класстан алып, 10-ші класска хәтлек бір партада отырдық. Аллаға шүкір. Нишәп 10 ел түгел дип, нишәп 10 ел утырмадыгыз дип сорарга мөмкинсез, чөнки безне 1-нче класстан 3-нче класска хәтлек безне кызлар белән утырттылар. Малайлар утырмый, кызлар белән малайлар, шулай. Аннан 4-нче класстан соң инде малайлар белән малайлар, кызлар белән кызлар күчеп утырды. Һәм без Фәнис белән бергә туры килдек. Та инде мин бик бәхетле, бүгенге көндә бик шат, шушындай кеше белән, личность белән дип әйтик. Чөнки личность дип әйтсәк, ул шәхес дип әйтсәк Фәнисне, бердә ул ялгыш булмас. Бер мәктәптә, бер партада утырып үстек, укыдык, сабакташлар. Укганда төрле хәлләр була. Фәнис бит бик безнең теге аны белгән якын кешеләр барса беләдер, безнең бер хыялый кеше инде ул безнең мәктәптә укганда да, хәзерге вакытта да булмаган нәрсәдән генә ул фантазиясын уйлап чыгарып, бер хыялланып итеп, әлләрсә уйлап чыгара. Ул ватлып яткан бер төрле велосипед, мотоцикл булса, аны аякка бастырып, ярты көн эчендә кабызып шуңа утырып, аның газы була инде обязательно братан газы була сул якта, муфтысы була уң якта, ул шундый кеше, теге кириле бит нәрсәне үзгәртеп бирә ул. Кеше аның бер вакытта кешене кирәк укмады инде иберләре. Үзенчәлекле булды. Укганда бик талантлы булды. Дәрес хәзерләү дигән нәрсәсе юк яның. Кич белән кайта да инде ул. Сумканы тотып баргата, карават астына иртәгән сумканы алып мәктәпкә килә дә, 5 алып тагын кайтып китә. Без инде дәрес хәзерләгән булабыз, без бар алай ук Фәнис хәтле булдыра алмадык, алай яхшы укый алмадык.